Фәтхулла Абдуллин. Күрәсен күрде. 6 яшьлек сәфәрдән кайтса, 60 яшьлек оның хәлен белергә килер дигәннәр. Камилнең кайтканын ишетеп, әнисенең инесе Сәфәргали килде. 50-сен тутырган абзый басса бакыр, типсә тимер үзәрдәй чагын күтәренке күңел белән яшәп, вакытында өйләнә алмыйча да калды. Хәер, коммунизмга юл дигән салага барып, бер ялгыз хатынга йортка кергән иде дә, ул мискеннең сукыр ишәге шартлап гомере өзелде. Бала-чагалары булмагач, Сәфәргали тол хатынның йортында яшәп калды. Гәрдәле халкын шәһәргә күчергәндә аңа өлеш тимәде. Хәзер дуада каз кебек ялгызы яши. Колхозлар таралгач, күпләр шикелле ул да эшсез калды. Булдыклы егетләр күмәк хуҗалык таркалды дип борын салындырып утырмады. Бай җирләрендә иген икте, абзар тутырып мал асрады, хуҗалыгын гөл кебек итте. Сәфәргали кебек көпшәкләр кибет тирәсенә җыелып, өстәгеләрне сүкте. Янган йөрәкләрен бурычка алып булса да хәмер белән басарга тырышты. Аларның төкерекләрен шәшә-шәшә, бугаз киерүен өстәгеләр ишетмәде. Түбәндәрәк утырганнар ишетсә дә, колагына да элмәде, яисә безгә югарыдан шулай куштылар дип кенә җавап бирде. Вакытында кеше төсле гаилә корган булса, ул да берәр чарасына керешер иде. Хәзер аның угыты узган, чабатасы тузган. Кибеткә килгән киткәннән тиеннәр өмет итеп көн күрә. Шулай булса да, әнисенең инесе бит, Камил кибеткә чыгып йөгерде. Абзасы белән шәйләп-мәйләп утыруда егетнең янган йөрәген басмады. Киресенчә, хәмер тәсире аны әллә нинди яман уйларга этәрде. Аның күңелендә мөгаен Миләүшәнең егете бардыр. Саклап торырга кирәк кебек берсеннән-берсе күңелсез уйлар чуалды. Улының балтасы суга төшкәндәй пушаманда йөрүенә әнисе дә борчыла. Сәбәбен дә белә. Ярдәм генә итә алмый. Аптырагач улының хәленә керергә тырышып, ул: "Улым, бер булганмый, суда тынмый диләр. Миләүшә начар кыз түгел. Үпкәләп йөрер дә акылына килер. Ул кадәр борчылма. Бар, урамга чык. Иптәшләреңне күр, шәһәр белән таныш. Күрәсеңме ничек зурайды? Әнә, бездән 2 тукталыш кына яңа кинотеатр төзеп куйдылар. Кинога бар", диде. Шәһәр чыннан да зурайган иде. 2 ел элек кенә бураннар уйнап торган яланкырда ничаклы йортлар калкып чыккан. Йортлар тирәли утырткан агачлар калкынып килә. Алар яшәгән үй янында гына автобус тукталышы ясап куйганнар. Тукталышка бәләкәй генә сәүдә павильоны да килеп сыенган. Көн аяз, кояш солдаттан кайткан егетне күрүенә шатлангандай, нурын жәлләми мул сибә. Тукталышта җим эзләп чыпчыклар чыркылдаша. Күгәрченнәр гөр-гөр килеп кешеләрнең аяк астында бетерелә. Камил кышларның кыланышына хәйран калып карап торды. Күгәрченнәр кешеләр сипкән көнбагышны кабыгы ние белән бергә йотып җибәрәләр. Чыпчыклар ничек башлары җитә диген. Җәһәт кенә томшыкларына эләктерәләр дә, башларын кыйгайта берничә мәртәбә асфальтка бәргәләп алалар. Шулай иткәч көнбагышның кабыгы ярылып китә дә читкә чәчри. Хәйләкәр чыпчыклар аның төшен генә ашыйлар. Менә кайда ул гаҗәп хәйран тамаша. Камилнең моңа кадәр аларга игътибар иткәне юк иде. Аның күңеле күтәрелеп китте. Тукталышта кеше күп түгел. Егет читтәрәк басып торучы кызга игътибар итте. Кыз әледән-әле сәгатенә карап ала, аптырагач тукталыш тирәли утырткан һәм инде ярыйсы ук тернәкләнеп килүче юкә агачларының яфракларын өзеп ала. Түземсезләнеп, кыбырсып аларны бетәрли. Мотлак ул шулай сабырсызланып кемнедер көтә иде. Кыз теләсә нинди асыл егетләрне дә үзенә каратырлык шибәр булу өстенә кигән киемнәре дә соңгы мода белән тегелгән. Әйтерсең, ул шибәрләр конкурсында катнашып, әле генә Парижның үзеннән кайтып төшкән. Кызның көткән кешесе, Камилгә кирәкле маршрут автобусы юк та юк. Егет бар кыюлыгын җыеп кызга якынлашты. "Кемне көтәсез, шибәркәй?" Кыз Камилне баштан аяк күздән кичергәннән соң саран гына елмайды. Күңеленнән генә ярыйсы егет күренә бу. Тауыш алмаган дип уйлап алды. Менә
Сезне көтәм. Соң нигә аны әйтми торасыз? Кызлар үзләре сүз башлар дип уйлыйсызмы әллә? Не дождётесь? Соң әйдәгез алайса, минем белән кинога. Кыз тагын бер мәртәбә Камилгә сынап карап алды. Нәрсә? Кызың килмәдемени? Миңа андый бәхет тәтемәде шул әле. Үпкәләткәнсеңдер, шуңа килмәгәндер. Камилнең йөрәге сыкрап куйды. Шулай да чырайына чыгармады. Кыз тагын телгә килде. Нинди фильмга чакырмакчы буласыз инде? Ә сез нинди фильмнар карарга яратасыз? Сугыш турындамы? Детективмы? Кыз якын килмә дигән кыяфәттә ике кулын бер юлы күкрәк турысына күтәрде. Әйтерсең, бу минутларда аңа кемнәрдер сугарга кизәнә. Ул шулардан саклану өчен кулларын калкан итеп куйган иде. Ой, юк. Ул сугыш үтереш турындагы фильмнардан булай да туйган инде. Телевизорны кабызсаң да, шул аккан каннар экраннан чайпалып чыгардай. Карап тору чирканыч. Әйдәгез, алайса мин сезне ватанга алып барам. Элеганда Хиндстан фильмнары күрсәтәләр иде. Аларда мәхәббәт маҗаралары, җыр, музыка белән үрелеп бара ичмасам. Ә нишләп иде дип үткән заманда сөйлисез әле? Утырып чыктыгыз мәллә дияр идем. Андый егеткә охшамагансыз. Шая кыз икән бу. Сүзгә кесәгә керә торганнардан түгел дип уйлап алды Камил күңеленнән генә. 2 ел хезмәт итеп кайттым мин. О, ватан алдындагы бурычыгызны үтәгәнсез икән алайса. Димәк, хәзер 4 ягыгыз кыйбла. Хәзерге минутта безнең кыйбла Ватан кинотеатрына юнәлгән булырга тиеш. Сез риза булсагыз, әлбәттә. Кыз бу юлы елмаеп, Камилне тагын бер мәртәбә күздән кичерде. Солдаттан кайткан егеткә ничек каршы киләсең инде? Сезнең кебек полковник каршында мин рядовой солдат кына. Камил кычкырып көлеп җибәрде. 2 ел эчендә полковник чыкса, безнең ил генераллар белән тулыр иде. Мин бары өлкән сержант кына, бары бер командир инде. Сержантларны младший комсостав диләр. Кыз буялган тырнаклы нәфис кулларын җиңелчә генә селтәп алды. Бары бер командир бит инде. Камил бәхәсләшеп тормады. Шибер кызның исеме дә үзе шикелле үк матур иде. Лиана. Тропик урманнарда кылмак шикелле үрмәләп уралып үсә торган үсемлек. Кинога чакыргансың икән, аны озатып куярга да кирәк. Камил анысын белә белүен. Ә менә бу шибер кызның да алар белән бер йортта яшәвен уена да китермәгән иде. Миләүшәләрнең фатиры йортның бер башында, Камилләрнеке икенче башында булса, Лиана Камил белән Миләүшә арасына килеп кергән ши шикелле уртадагы подъездларның берсендә яшәп ята икән. Гәрдәле кызы булса, егет аны һичшиксез белер иде. Ул хезмәт иткән арада кыз булып җитешсә дә, үсмер чагын хәтерләр, һич югы чамалар иде. Ә Лиананы юк, хәтерләми. Лиана, сер булмаса әйт әле, ничек килеп эләктең син бу йортка? Монда яшәүчеләрнең барысы да бер авыл кешеләре. Кул чугының 5 бармагы кебек бер-берсен белә. Бары да таныш, ә мин сезне нишләптер хәтерләмим. Ә син Гыйльми Ямал әбине беләсеңме? Беләм. Ире сугышта һәлак булган ялгыз карчык иде ул. Мин солдатка киткәндә исән иде әле. Менә шул Гыйльми Ямал әбинең Фәхри Ямал дигән сеңлесенең оныгы булам инде мин. Ул апа, ялгышмасам, кайдадыр Урал якларында яши иде түгелме соң? Өстенә бастың. Туры китердең. Башлы егет икәнсең. Камил ихтиярсыздан ай хай теле. Тел очында безе дип уйлап алды. Ярар, аңлат инде алайса бу башлы егеткә син монда ничек килеп чыктың соң? Менә шул Гыйльми Ямал әби үлгәч, хосусыйлаштырылган фатир кемгә калырга тиеш? Балалары булмагач, дәүләткәдер инде. Түгел шул. Кыз башыңны эшләт дигән шикелле җиңелчә генә Камилнең маңгаена чиртеп алды. Наследство мирас буларак якын туганнарының берсенә күчәргә тиеш. Димәк, Пермь өлкәсендә яшәп ятучы Фәхри Ямал әбигә. Ә ул әбинең бер аягы җирдә булса, икенчесе инде гүрдә. Әби ул фатирны менә миңа, оныгына подарить итте. Төшендеңме инде? Камил әйе дигәнне аңлатып, җиңелчә генә баш кагып алды. Юк әдә икән шикләвек. Ә син ничәнче фатирда торасың?
Курчак кебек шибәр кыз сорагач, ничек әйтмисең инде? Подъездына, этажына кадәр әйтте Камил. Ә кем белән яшисең? Әни белән икәү генә. Фатирыгыз зурмы соң? Зур. Ничә бүлмәле? 3. Бай яшисез икән. Ә безнең авылдагы йортта иркен иде. Лиана тәвәккәл кыз булып чыкты. Икенче көнне Камилләрнең ишеген шакыды. Әнисе белән итәгатьле генә исәнләшкәннән соң, аптырабрак калган егеткә дәште. Камил, син электричествоны әйбәт беләсеңме? Шундый шибәр, кем әйтмешли, бер кашык су белән йотардай кыз алдында ничек белмим дип торасың инде. Трансформаторга керергә булса, минем доступ юк. Ну, вак тияген, хуҗалыкта кирәген генә беләм инде. Лиана керәш кебек аппак тешләрен күрсәтеп елмайды. Юк, солдат хезмәтеннән исән-сау кайткан егетне 6000 көчәнешле трансформатор будкасына илтеп тыгарга минем башыма тай типмәгән. Аны гына беләм инде. Гыйльмиямал әбинең саргаеп беткән, хан заманыннан калган бер рожоклы люстрасын алыштырмакчы идем. Миңа ярдәм итә алмассыңмы икән? Бәхилләтер идем. Камил анысын гына булдыра билгеле. Әллә ни катлаулы эш түгел. Люстрадагы чыбык очларын ялгап, изолента белән урыйсың да түшәмгә алып куясың. Ә ничә куыклы люстра куймакчысың? 5. Егет күңеленнән генә бераз катлаулырак икән дип уйлап алды. Шулайда үзләрендә 3 куыклы шәмдәл куйганын исенә төшереп ризалашты. Отвертка, пассатижи кебек инструментларың бармы соң? Изолента. Нинди инструмент? Гыйльмиямал әбинең дисбесеннән башка нәрсәсе булсын инде? Нишлисең? Юк икән, югалайса. Үз коралларыңны алырга туры килә. Көтмәгәндә Лиананың килеп керүе егетнең әнисен дә аптырашта калдырган иде. Шулай да караңгы чырай күрсәтмәде. Ишек төбендә генә торма, кызым. Әйдә, түрдән уз. Синең безгә беренче мәртәбә генә керүең бит әле. Камил кирәкле эш коралларын табып бүлмәгә кергәндә, Лиана белән әнисе шөкердәшеп, шәйләп утыралар иде инде. Ә 5 куыклы шәмдәл 1 куыклы кебек җайлы гына түгел икән шул. Камил тегеләй дә, булай да тоташтырып карады. Кабызгач, я икесе, я өчесе генә яна. Калган икесе юк. Егет эченнән генә ялгыз башына нигә кирәк булгандыр бу 5 куыклы люстра дип кызны битәрләп талды. 5 тапкыр сүтеп, 5 тапкыр җиде. Калган икесендә барыбер лампочкалар кабынмады. Ахыр чиктә кыз да кулын селтәде. Ул монысына да риза иде. Чөнки 2 көн элек кенә люстра куярга егете Андрейны чакырган иде. Ул хәтта 2 куыгында кабыз алмады. Оралаша сөйләшә торгач, Камил Лиананың шәһәрдәге затлы салоннарның берсендә парикмахер булып эшләвен белде. Алар билгеле клиентлар өчен тырышалар, әмма үзләренең кыяфәтләре турында да онытмыйлар инде. Егеткә кызның һәрчак курчак кебек пөхтә күренүенең сире ачыкланды. Нишләтәсең? Хатын кызның һәрчак матур буласы килә. Сөйкемле затлар өчен бу табигый хәл. Ират халкы беренче чиратта хатын кызның тышкы кыяфәтенә игътибар итә. Аның халкы фигыле, эчке дөньясы турында уйлап та карамый. Камил эш коралларын култык астына кыстырып, Лианаларның подъездыннан чыгуга кулына ярыйсы гына авыр сумка күтәргән Миләүшә очрады. Кыз кибеттәнме, каяндыр кайтып килә иде булса кирәк. Сумка авырлыгыннан аның гәүдәсе бер якка янтайган иде. Камил йөгереп диярлек аның каршына килеп басты. Кая? Бир әле сумкаңны. Кыз егетнең култык астындагы инструментларына күз сирпеп алды. Ә син каяндыр шабашкадан кайтып киләсең бугай. Арыгансыңдыр. Рәхмәт. Миләүшә сумкасын икенче кулына күчерде һәм әйтерсең кемдер аны куып килә адымын кызулатты. Кызның төртмә телләнеп әйткән сүзләре Камилнең йөрәгенә ук булып кадалды. Ул нишләргә белмәгән кешедәй нәүмизләнеп бер ара баскан урынында таптанып алды. Аннары каккан казык кебек ялгызың сирәеп торуның ярамаганын аңлап фатирларына таба атлады. Бу минутларда егетнең күңелендә давыл купты. Димәк, аның Лиана белән кинога баруы турында кемдер Миләүшәгә җиткергән. Башын иеп, уйланып бара торгач, ул үз подъездларын үтеп киткән икән. Таныш түгел ишек төбенә җиткәч кенә ялгышуын аңлап алды. Камил бер ара тегендә барып, монда сугылып йөрде дә,
армиягә алынганчы эшләгән төзү монтаж идарәсенә барып урнашты. Бригадада ГПТУ тәмамлап килгән берничә яшь җилкенчәктән кала, күбесе элек бергә эшләгән кешеләр иде. Алар «Вәт солдат шулпасы килешкән сиңа, Камил» дип ирләрчә үз итеп, аның җилкәләренә шапылдатып сугып алдылар. Бригадирлары Петрович, өлкән яшьтәге агай, хәтта «Хо, Камилчик, бер көт булгансың бит, когда обмоем» дип, аны үз улыдай күреп кочаклап угалды. Ни хикмәттер, агайның авызыннан аракы исе аңкый иде. Шәһәр төзелешендә данлыклы үрләр яулаган бригада җитәкчесе уңышлардан башы әйләндеме, соңгы вакытта шайтан суы белән дуслашкан. Җитәкчеләр инде ат казанган төзүче исеменә кәгазьләр әзерләнгән агайның яман гадәтен сизеп, тиз арада лаеклы ялга озаттылар да аның урынына солдаттан кайткан Камилне куйдылар. Аның «Мин бит әле генә, миннән башка да» дигән айваена да колак салмадылар. Лиана вак-төяк йомыш белән дә күршеләренә түгел, Камилләргә керә башлады. Хәзер егет аны ишек шакуыннан ук таный. Бүген дә көтмәгәндә ишектәге кыңгырау кискен генә 3 тапкыр чылтырап куйды. Егет бу кызның тагын миңа берәр йомышы төшкәндер дип уйлап алды. Чөнки ул әле күптән түгел генә аның фатирында идәнгә җәйгән линолеумны яңага алыштырган иде. Әмма кыз бу юлы Камилгә түгел, әнисе янына кергән. «Хәтирә апа, мине бәлеш пешерергә өйрәтегез әле». Өйрәтегез әле дип әйтү гәрчә таләп итү кебегрәк тоелса да, барыбер үтенеч бит. Гызыр белән кергән кешене ничек кире борасың инде? Кешесе ул түгел. Үзенең авызыннан үзеп булса да, йомыш белән килгән кешенең хәленә керми калганы юк әнисенең. Ул фәкать «Нәрсә, кунак көтәсең мәллә, кызым?» дип кенә куйды. Гыйльми Ямал әбинең вафатына 1 ел тула бит. Әбиләр җыеп, елын үткәрмәкче идем. Кызның сүзләре хатынның йөрәгенә сары май булып ятты. Ул күңеленнән генә «Эй, Алланың рәхмәте! Яшь булса да тәүфиклы, мәнле бала икән бу» дип уйлап алды. Ул соклану катыш «Ай-хай, кызым! Бик изге эшкә тотынгансың икән бит. Гүр иясе булганнарның рухына дуга ирештерү саваплы гамәл. Әбиеңнең йылы икәнен онытмавың өчен рәхмәт. Тик балам, алай кешеләр җыеп аш үткәргәндә бер бәлеш белән генә булмас шул. Анда аш-су да, чәй ризыклары да, башка тәгамнар да кирәк булачак бит әле. Аларын я үзеңә пешерергә, я сатып алырга кирәк була инде. Барыбер дә бу мәшәкатьле эшне башкарып чыгарга үзеңә генә авыр булыр. Берәр аш-суга оста ярдәмче кирәк булачак сиңа, кызым. Моңа кадәр хатын-кызларның әңгәмәсен тыныч кына тыңлап торган Камил елмайыбрак: «Якын тирәдә аш-суга синнән дә остарак кеше юк инде ул, әнкәй» дип сүз кыстырды. Аның бу атдагалаганда бака ботын кыстырган кебегрәк тоелган сүзләре Лианага ярап куйды. «Хәтирә апа, олайса миңа ярдәмләшергә вакытыгыз юкмы соң? Бәхилләтер идем». «Эй, кызым, андый изге эшкә акча алу гөнаһ булыр. Алай үтенеч белән кергәнсең икән инде, башка кешегә әйтмәгән булсаң, кулдан килгәнчә ярдәм итәргә тырышырмын, Алла боерса». Шуннан соң алар килен белән кайнана шикелле берничә көн рәттән Гыйльми Ямал карчыкның йылын үткәрү мәшәкате белән мәшкитләр. 2 фатир арасын таптадылар. Пәнҗешәмбе әрвахлар дуга өмет итеп кайта торган көн дип якын тирәдәге карчыкларны җыеп Коръән укыттылар. Гыйльми Ямал әбинең йылын бергәләп үткәрү Лиананы Камилләр гаиләсенә тагын да якынайтты. Миләүшә Лиананың Камилләрдә үз кеше булып китүен күреп белеп торды. Тышка чыгармаса да күңеленнән ут йотты. Үзенә урын таба алмаган көннәре дә, мендәрен күз яшьләре белән юган төннәре дә аз булмады. Хәзер аның бар шөгыле эштә уку. Бар юанышы уку әсбаплары, дәреслекләр, китаплар. Гыйлем истәүне энә белән кыю казуга тиң дип белеп әйткәннәр икән. Ул высшая математика, начертательная геометрия фәннәрен Миләүшәнең җене сөйми. Тормышта аларның бер кирәге дә юк югыйсә. Сопротивление материалов дигәне дә катлаулы. Математика белән физиканы белмәсәң, тешең үтмәячәк. Студентлар җыр халык бит. Алар арасында уенын чынын кушып,
Сопроматсдал «можно жениться» дигән әйтем гыйбарәдә таралган. Начертательная геометрия фәне турында олар нечертательная, непонимательная геометрия дип кенә җиффәрәләр. Шулай булса да, барыбер имтихан яисә зачет тапшырырга кирәк. Тапшыра алмасаң, көзгә калдыралар. Көзгә кадәр койрык өстерәп йөрисе килми Миләүшәнең. Төн йокларын калдырып булса да, шул сөймәгән фәннәрне үзләштерә. Зачетында үз вакытында тапшыра, имтиханда да уңай бәя алып чыга. Шулай бір семестр икенчесенә ялгана. Көннәр аккан су кебек сизелми генә ага да ага. Көннәр айларга, айлар елларга әйләнә. 30 көнлек уразаның да бәйрәме булган шикелле, 5 елга сузылган укуның бәйрәме Миләүшә өчен кулына диплом алган көн булгандыр. Кызыл көнне кыш тоткан сабыйдай әйтеп бетергесез шатлыклы мизгелләр кичерде. Камил Лианалар турында да уйламаска тырышты. Алар икенче планга күчте. Хәер, уйлаудан ни мәгънә? Буласы булган, туннар тузган. Миләүшә укып йөргән арада инде алар гаилә корып яшиләр. Яннарында тупырдап торган уллары бар. Аларның тормышы түгәрәк. Тормышларына кырау гына төшмәсен. Бәхетле яшәсеннәр. Очрашканда да алар гаепле кеше сыман бер-берсенең йөзенә туры карамаска тырышалар. Исәнләшүләренең дә ата-санасы юк. Исәнмесез сүзе дә исә дигән ижекләр белән генә төгәлләнә дә һәркем үз юлына китә. Киләчәктә бу исә торган юллар очрашырмы? Тәгаен генә беркем дә әйтә алмас. Барысы да кудрәт иясенең ихтыярында. Тик менә соңгы вакытларда Камилнең әнисе генә авырып тора. Урамга да кеше ярдәменнән башка чыга алмый мискенкәй. Гел ятып тора диләр. Авылда ялгызы мал-туар асрап, төзелештә дистә еллар дәвамында сусқы көрәк белән бетон ыргыткач, ничек сәламәтлеген какшамасын инде. Лиананың һич кенә дә сазаган кызлар рәтенә керәсе килми иде. Моңа кадәр дә ул егетләр белән аралашты, дуслашты, әмма тормыш кырырдай җитди ир егетне генә очрата алмады. Күбесенең максаты уен-көлке, кәеф сафа кыру. Аннары бик җиңел генә ятакта ауный тәгәри, кавышу булды. Соңгы вакытта танышкан Андрейның да максаты шул тирәдән артмады. Хәер, рәтләп люстрада куя алмаган ир аңа нигә кирәк? Дәрт иткән, морадына җиткән ди. Танышканнарына 2 ел чамасы үтте микән, Лиана Камилне туган көнгә кунакка чакырды. Билгеле инде, ул үзе теләгән, җан яраткан, күңел тарткан кешеләрен генә дәшкән. Күбесе бергә эшләгән, берсеннән-берсе чибәр яшь кенә ханымнар. Арада бер ала карга Камил генә. Шуңамы ул көнне бөтен игътибар Лианадан бигрәк Камилгә булды. Җырлаган җырлары да дәртле, ымсындыргыч иде. Яли иркәм, карап кара, кара күземә генә. Карасаң күземә генә, булам үзеңә генә. Безнең арада для запаха бердән-бер егет дип ханымнарның кара чәчлесе дә, сары чәчлесе дә Камил белән бокалларын чәкештерде. Аракы әллә нинди пәһлеван егетләрне дә тез астына бүкләп сала торган явыз үз эшен эшләде. Камил исерде. Һәм икенче көнне иртән генә уянып китте. Иң сәере алар Лиана белән бер түшәктә яталар иде. Лиана аның уянганын сизеп, «Әнә күр, мине елата-елата кичә ниләр кыланганыңны», диде ятакка күрсәтеп. Аннары торып, эчке күлмәктән килеш кенә көзге каршында чәчен башын төзәтергә тотынды. Камил юрганны бер якка селтәп, ятакка күз төшереп алды һәм имәнеп китте. Ни дияргә белми телсез калды. «Икенең берсен сайла», диде Лиана төксегенә. «Я ЗАГСка барабыз, я мине көчләде дип милициягә барам». Камил шунда гына үзенең капкынга эләгүен аңлап алды. Тик соң иде шул инде. Соң иде. Лиана исеменә күрә җисеме. Үсмер чакта ук инде подъезд төбендәге эскәмиядә утыручы мут хатыннарның ничек итеп айлык вакытына туры китереп егетләрне кармакка эләктерүләре хакында көлешкәннәрен ишеткәли иде. Дөнья булгач, елгыр хатыннарның хәйләсе
Лианаға да ярап куйды. Әмма тормыш кылагыңны бормыш. Камил авыру әнисен төрле табибларга күрсәтеп карады. Республика дәваханәсенә алып барды. Аптыраган үрдәк арты белән күлгә чума дигәндәй, өшкереп, төкереп дәвалаучы әбиләрнең ишегендә күп шакыды. Нәтиҗәсе генә булмады. Ахыр чиктә әнисенең аяк-куллары йөрми башлады. Паралич сукты. Урын җир өстендә калган, бер хәрәкәтсез яткан кешене тәрбияләү бигрәкләрдә авыр икән. Ул мескен торып утырып ашый алмый, ризыкны кашык белән авызына салсаң гына әвәләп йота. Көндез Лиана белән Камил эштә, уллары Азат балалар бакчасында. Авыру әниләре өйдә ялгызы кала. Ярый әле Камилнең эш урыны ерак түгел. Аларның бригадасы күрше урамда яңа йорт җиткерә. Әбәт вакытында ул тиз-тиз генә капкалый да әнисен карап килә. 9 катлы йорт төзелеп беткәч, аларның бригадасын шәһәрнең икенче башына күчерсәләр нишләр? Ашату, эшертү бер нәрсә. Торып йөри алмагач, ул мискеннең йомышлары да яткан килеш кенә. Лиана әниләре янына килгәнче, башта борынына чүпрәк бәйли. Аннары озын тырнакларына зыян салмаслык итеп әкрен генә резин перчатка кия. Шуннан соң гына караватка якын килә. Соңгы вакытларда Лиана кайнанасын карарга җирәнә башлады. Ул яткан урын җирне чистартканнан соң исе тәнемә сиңгән дип ванна бүлмәсенә бикләнә дә сәгатьләр буе юына. Өйдә сүз гел шул турыда бара. Лиана зарланудан башканы белми. Бер көн кызлар синнән ниндидер ис килә дип аптыраттылар. Хәлне сөйләп биргән идем, ах иттеләр. Безнең сөйләшкәнне мөдир дә тыңлап торган икән. Булай булса, клиентларыбызны бездән биздерәсең бит син. Нигә ул кыртканы картлар яисә инвалидлар йортына илтеп тапшырмыйсыз ди. Камил хатынының йөзенә текәлде. Нәрсә? Бу синең миңа киңәшеңме инде? Әнә, безнең постоянный клиент Эшмәкәр Сансанычның хатыны тетя Лизалар да шундый хәлгә тарыганнар икән. Өметсез булгач, инвалидлар йортына урнаштырып котылдык ди. Ә хәзер әниләре яшәгән бүлмә яныннан үткәндә йөрәкләре әрнеми микән соң аларның? Хәзерме? Ул бүлмәдә бозау кадәр овчарка яши икән. Нәселле, лабрадор тукымлы эт, шул кадәр акыллы, хуҗаларының әйткәнен ярты сүздән аңлый ди. Аңлы этләре өй эшендә булышамы икән инде? Идәннәрен сибереп чыгарамы? Кирләрен юамы? Идән сиберү генәме ни? Урамга алып чыккач, таяк ыргыталар да «Иди принеси» дип команда бирәләр икән. Ушла овчарка чабып барып ыргыткан таякны шундук авызына кабып, хуҗаларына китереп бирә ди. Камил чырайына мыскыллау галәмәте чыгарып, йөзен җыерды. Бала чага уены иш бу. Я, шуннан кемгә файда? Кызык бит. Бу юлы ирнең чырайында нәфрәт чалымнары чагылды. Нәрсәсе кызык? Кызганыч бу. Алар эт белән мәрәкә килгәндә вакытлыча әниләрен онытып та торсыннар ди. Ә ул әрәм тамакны кабат әниләре яткан бүлмәгә кайтарып япканда нинди хисләр кичерәләр икән? Сорамадыңмы? Юк. Юк шул менә. Юк. Кеше тормышына тыкшынырга минем ни хакым бар? Ни кызганыч. Хәзер күп кеше мая хаты с краю дип яши. Үзенә килеп тисәләр генә каравыл кычкыра. Лиана елгыр хатын. Бер көнне каяндыр табып, үзе белән ниндидер бер әби ияртеп кайтып керде. Менә әнигә иптәш. Без эштә чакта аңа күз кулак булыр. Ашатыр, эшертер, сораган әйберсен китереп бирер. Камил хатынының бу гамәленә каршы килмәде. Ни дисәң дә, хатын хаклы иде. Күңеленнән генә ул аңа рәхмәт тә укыды. Башыңа төшмәсә каян беләсең? Сиделка дип исем алган замана әбиләре дә хәзер бушка эшләми икән. Ул сораган бәягә килештеләр. Хәзер ир белән хатын тыныч күңел белән икесе ике якка эшкә китә. Эшләр бераз җайланды шикелле. Әмма бу да озакка бармады. 5 ай чамасы үтте микән, тәрбияче әби кинәт кенә чыгымчы ат кебек көйсезләнде дә куйды. Әллә башка кыйммәтрәк түли торган клиент тапты, әллә чыннан да сәламәтлеге какшады. Урын өстендә яткан авыруны карарга атлыгып торучы кешене тиз генә каян табасың?
Ауру ана тагын Камилләрнең үзләренә калды. Әдәм баласы барысына да күнегә диләр. Камил белән Лиана да 10 елга якын бер түбә астында яшәп, бер ятакта йоклагач, бер-берсенә күнеккәннәр иде инде. Мәхәббәт хисе Таһир Зөһрәнеке кебек булмаса да, хәзер күп нәрсәләр уртак. Җитди мәсьәләләрне хәл иткәндә барыбер тәмле телләнә. Камил дә: "Лиана, җан кисәгем, әллә вакытлыча эшеңнән китеп торасыңмы?" дип тә карады. Хатынының бу турыда ишетәсе дә килмәде. Сүзен сүз итәр өчен кайнарланып, саллы-саллы дәлилләр китерде. "Камил, башың белән уйлап кара әле син әзрәк. Мин бу эшемнән китсәм, андый төшемле урынны каян табармын соң? Машинаны яңартасы бар. Көзгә улыбыз Азат 1нче сыйныфка укырга керә. Киләчәктә аны укытасы, кеше итәсе бар. Хәзер бит уку кая барсаң да түләүле. Хәзердән үк мал тупламасаң, киләчәктә аны ничек укытасың?" "Лиана, җан кисәгем, мин дә эшләп йөрим бит әле. Өйдә йокы симертеп ятканым юк." "Камил, акыллым, әйтсәм әйтим инде, без бу хәлдән әнине психоневрологический диспансерга тапшырып кына котыла алабыз. Белдеңме? Әнигә картлар йортына яисә инвалидлар йортына түгел, нәкъ менә ахмаклар йортына." Хатын картлар йортына балалары әти-әнисеннән ваз кичсә генә, инвалид гарипләр йортына чират белән генә урнаштырганнарын, аларга фақат бер генә юл әниләрен психоневрология диспансерына гына илтеп тапшырырга мөмкин икәнлеген күптән белешкән иде. Билгеле, бу турыда ул Камилгә әйтеп тормады. "Ә син әнинең үз алдына лыбыр-лыбыр сөйләнә башлаганын сизмисеңмени, Камил? Паралич суккан кешегә сөйләшүе авырдыр. Теле көрмәкләнә торгандыр. Шуңа күрә әйтәсе килгән сүзләре дә авызыннан тукмалып, имгәнеп чыга торгандыр. Хәзер нәрсә, шуңа карап без әнине тилеләр йортына илтеп тапшырыйкмыни инде?" Лиана бүтән сүз куертмады. Кухняга кереп китте. Урындыкларның дөбер-шатыр килүеннән, савыт-сабаларның шелпәрәмә килердәй булып шалтыравыннан аның эчендә давыл купканын чамаларга була иде. Алар 9 ел инде бергә яшиләр. Камил әле һаман хатынының холкын аңлый алмый. Лиананың холкы бөтерчәк өермә кебек, уйламаганда көтмәгәндә куба. Кайсы яктан исәсен, кай тарафка илтәсен, шайтан белсен.